Мин Миләүшә, Урал кызы, туып үстем Уралда. Татарстанны яратканга килдем менә Казанга. Нурлы, ямьле Казан диеп җырлыйлар җырларда да. Мин дә бит Казанга гашыйк, татар кызы булганга. Роберт Миннуллин татар яшьләренә. И татарның киләчәге, и татарның яшьләре! Булмасагыз, ярар иде татарның күз яшьләре. Татарның сез горурлыгы, даны булсагыз иде. Бөтен татар дөньясының җаны булсагыз иде. Тик сезгә бер соравым бар. Бармы сездә татарлык? Нинди сыйфатларыгыз бар? Татар диеп атарлык. Сезме ул ата-бабаның өметләрен акларлык? Сезме ул авыр чакларда халкыбызны якларлык? Үзебезнең татармы сез? Әллә инде башкамы? Кызыкмагыз, әллә инде башкалар кашкамы? Кашка түгел, һич кенә дә, без башкадан ким түгел. Әгәр кашкалар бар икән, алар безгә тиң түгел. Сезме ул, татар кавеме, бар дөньяны тотарлык? Татарлыктан оялмагыз, оят түгел татарлык. Сезгә сәер дә тоелыр, шагыйрьнең бу үгете. Тик белегез, татарымның сез бердәнбер өмете. Сезне күрсәм, бераз гына җылынып куя күңел. Сез булганда без бит әле бөтенләй беткән түгел. Без бу җирдә күпне күрдек. Асылдык та, атылдык. Татар булу җиңел түгел. Татар булу, батырлык. Татар булалмый куркаклар, маңкортлар һәм мескеннәр. Үзебезгә сорау бирик, Без кем әле? Без кемнәр? Без ил корган, дөнья тоткан, без чәчкән, урган халык. Кыскасы, без ни тотсак та, булдыра торган халык. Менә сезгә тарих, җыр, моң, менә сезгә тел, дәүләт. Без кулдан килгәнне эшләдек, ә хәзер сезнең нәүбәт.